Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген Дөнья студиясендә кунакта филология фәннәре докторы, профессор, фән һәм техника өлкәсендә Татарстан дәүләт премиясе лауреаты һәм гомумән бик күп еллар дәвамында Казан дәүләт университетының, хәзерге федераль университетның студентлары арасында иң яраткан мөгаллимнәрнең берсе Хатыйп абый Миңнегулов. Хатыйп абый, исәнмесез? Саумыз. Хатыйп абый, менә бүген хәтта дулкынланам. Сезне бүген шушы студиябездә күрүемә мин бик шатмын. Менә шушлай сезнең белән кара-каршы утырып әңгәмә кыра алуыбызга бик шатмын. Чөнки мин беләм, сезне берничә буын кешеләр, укытучылар, гомумән университетны бетерүчеләр һәм гомумән киң җәмәгатьчелек хөрмәт итә. Бу чынлап та шулай. Сезне гыйлемле булганыгыз өчен, кешелекле булганыгыз өчен бик яраталар. Һәм инде менә быел сезнең бик матур бәйрәмегез, сезнең 85 яшьлек юбилеегыз. Менә шушы юбилей якынлашкан көннәрдә сезгә әле хөрмәт тә бик зур. Сезне кая гына чакырмыйлар, әйбит. Сезнең белән күп төрле очрашулар, чаралар булып тора. Сез гомумән үзегез менә бу юбилейны ниндирәк уйлар белән каршы аласыз? Сұрау бик ауыр. Жауабын ничек береге. Шыннан да менә әле мин яңа гына 70-не билдәп киткән идем. Аның 75-е, 80 әле әйтерсең менә кичә генә булды, 5 ел узып та киткән инде. Мин шаккатам хәзер шуннан. Һәм менә ул бит инде теге әле алдан теге элегрәк булганда ярый ул. 30-40 яшьтә алда дип, әмдә бит инде хәзер кая якынайганны белеп торабыз без. Хәзер шундый инде ул яшь, теге 9-нчы дистә. Һәм менә бер яктан инде хәзер исәннеңгә куанасың әле. Әле үз аягымда йөрим дип менә ул әле зиһенем бар шушыннан. Аннан икенчедән инде хәзер азмы күпме эшләгән эшләр дә бар менә шушы. Һәм тагын бер як бар. Менә инде моңа тикле эшләгән бит инде хәзер шундый халык инде Аллаһ хөрмәт иткәч, халык игътибар белән карагач, инде ул көтә синнән. Алга табан эшләрмен. Менә ансы. Ходай Тәгалә исәнлеге бирмәсә, теләсәң дә бер нәрсә дә эшли алмыйсың. Менә шушы уйлар. Бер яктан канәгатьләнү бар, икенче яктан инде менә шундый эшләргә билгеле бер куаныч та бар. Икенчедән җаваплылык дигән әйбер. Менә ул дәрәҗәләр теге филология фәннәр профессор, академик, башкалар. Ә бит алар гадәти исемеңнән түгел, алар бит теге сиңа шушындый өсти, җаваплылык өсти. Хәзер алар гына сине коткара алмый. Мин әле шушны беләм. Мин Сарманда нидә эшләгән идем, теге район комитетында. Бу 60-ниләрдә, 66-67 елларда. Аңа тикле мәктәп директоры булдым. Һәм шушында концерт килде. Концерт килде дә Илһам Шакиров концерты. Илһам Шакиров ул вакытта теге Сарма районы бит инде. Моның сабакташы Шәйгәләмов, нигә райком секретаре хәзер чыкты да, менә бу алар икесе инде менә Илһам шушындый теге фәлән инде атказанган ул вакытта, ниләр дә исемнәр дә бар. Шуна Илһам абзабыз булай ди. Син аларның Рәшит дус дип булган берсендә әйтмәди. Ул әгәр дә син сәхнәгә чыккансың икән, сиңа берни атказанганда, атказанмаганда берсе дә булышмый. Шуңа күрә менә монда да инде ул профессорларың, синең фән докторларың халык алдына чыгыш ясаган вакытта алар берсе дә булышмый. Син инде аларны акларга тиеш. Ул ничегрәк? Онысы төрлечә була. Менә шушыннан. Шуңа күрә менә сорауга инде җавабым шушы. Бер яктан инде үз аягың белән исән-сау каршы алу ул шөкер. Монда инде әнкәйләргә, әти-әниләргә хәзер шушына, аннан соң инде туганнарыма, Ходай Тәгаләгә рәхмәтле. Инде икенчедән менә җаваплылыкта. Хәзер алда менә нишләрмен? Миннән көтәләр бит. Ансына инде җавап биреп булырмы, юкмы? Ансы икенче әйбер. Хатыйп абый, менә тагын бер сорау бирим әле яшегез белән бәйләп, әйме. Менә шушы 85 ел гомер эчендә иң кадерле мизгел дип сез үз гомерегезнең нинди мизгелен атар идегез? Менә башыгызга иң беренче килгән. Оның һәрбер чорында үзенең кадерле ни бар, кадерле чоры бар аның. Ләкин миңа иң кадерлесе ничектер балачагым. Ул вакытта менә әле без бик авыр чорлар бит инде, сугыш чоры, сугыштан соң ачлык, ипине дә күргән юк. Башкасы инде өскә дә киндер килмәк, киндерштан ки ялан аяк яз көннән ки инегә көзгә кадәр ялан аяк йөридек без.
Менә шуңа да карамастан ул чор ничектер кадерле. Менә бер якты хатирә булып тора ул минем. Нәрсәдер менә уйлагач та менә шушы бала чагым, ялан аяк йөргән чакларым, инде шунда ачлы туклы яшәгән чакларым минем тормышымда теге иң кадерле моментлар. Бу Сагынып беренче. искә ала торган. Әйе. Аннан соң икенче минем әти сугышта үлә. Сугышта 44нче елда һәлак була. Мин аны юнәп белмим инде. Хәзер шушыннан мин әнкәй белән яшәдем. Әнкәй минем өчен теге бөтен яктан инде шушы әти дә, әни дә башкасы. Һәм әнкәй минем 99нчы ел вафат булды. Менә әнкәй белән яшәгән чор шулай ук ни икән. Кадерле бөтен менә ни белә уйлыйсың, ул башта кермәй. Аннан соң менә шушы менә күңелем тулып китте. Инде әнкәйне югалтканнан соң яшәгән елларны мин бәхетле булганмын икән. Әнкәй булган икән. Менә шушындай. Гомер узган сайын шуның кадерен тагында күбрәк тоясың, әйе бит? Әйе, менә Хатип ул абый. менә шушындай ул теге аңлатып та бетереп Әйе. булмый аны. Миңа инде хәзер фәлән яшьтә иткән кешегә әнкәй фәлән дип теге балачак сөйләнеп утыра дип тә әйтерләр. Ләкин шундый бер туйгы бар. Хатип абый, балачакны искә төшергәч, менә бу сорауны да бирим әле. Сезнең бит юлыгызга бер генә түгел, ялгышмасам әле 2 тапкырдамы бүре чыккан. Бу сезнең үзегезнең сөйләгән хатирәләрегез буенча. Менә сез ничек уйлыйсыз? Ул бит инде юлга бүре чыккан, тик алар сезгә ташланмаган. Менә бу нәрсә дип кабул итәсез бүгенге менә аксакал уйларыгыз белән дип әйтимме? Язмыш бу. Юк, беләсез, менә бит безнең нидән инде җан ияләр алар. Бүре дә, арсланы да, пси дә, башкасы теге сарык та алар җан ияләре. Җан ияләренең һәммәсенең үзенең бер шәфкатьлелеге бар дип уйлыйм. Аларның менә салганнан берсенә бер явыз, берсе менә шулай шәфкатьлегенә, ләкин төрле сыйфатлар бар. Һәм менә шунда чыннан да бүрләр чырал, мин аны һич арттырмыйм, әле аны тагын бар, бер икесен мин аларны сөйләгән юк ниләреннән. Һәм менә шушында инде бүре дә анда хәзер берсе артта, берсе артта тора инде хәзер шушыннан. Һәм аларның менә ул вакытта минем күзем әйбәт күрә, күзлегем юк инде хәзер шуннан. Ничектер миңа бик шәфкатьле карап торган шикелле тоела. Менә бүре. Мин инде аны булай да язганым, бу кешене ашасам, бу ябык кына, моның ашар ите дә юк дип. Ләкин алай уйламагандыр. Тагын бер як бар, бүре менә ул безнең ничек бер тотем булган. Төрки халыкларның шул исәптән теге татарны да, башкортларда аеруча менә шушыда. Һәм мин моны менә нәрсәдер теге чираклылык та дип әйтим, ул теге бер сынау эчендә булгандыр инде ул. Бәлкем минем теге мөнәсәбәтне шушыңа белдерү эчендә менә ул бер нәрсә әйтергә. Мин курыкмыйм да анда хәзер ничек курыктым инде анда теге бисмиллаларны әйттем. Ләкин инде аннан соң узды икенчерәк югарылыктан карыйсың. Бу нигә бүреләргә дә җан иясе итеп карыйсың. Аларда шәфкатьлеге бар икән дип менә шу. Менә мин әле сез әйтәсез, язган идем, теге бу арык егетне ашаудан нимә генә дип. Ә мин уйлап, беләсезме нәрсә дип? Мөгаен Ходай бит инде бу дөньяга һәрберебезне ниндидер бер миссия белән ярата. Менә сезнең киләчәктә халкыгызга хезмәт итәсегезне күздә тур. Сезнең бит миссиягыз бу дөньяга килү бүтән булган. Димәк, менә шундый очракларда да сезне Ходай саклап калган икән. Димәк, сезнең бу дөньяга килүегез ул юкка гына түгел, һәм бүгенге хезмәтләрегез, бүгенге дәрәҗәгез, Хатип абый, менә шул нәрсәләрне исбатлый торгандыр инде ул. Менә алай да уйларга була шуннан. Алай да, менә мин ни өчендер шулар хакында укыганда шундый уй килде миңа. Кызык кына менә алай да уйларга була шуннан. Алай да уйларга була, әйе. Менә шул уңайдан сезгә тагын шундый сорауны да бирим әле. Сезнең бит татар филологиясына килүегез, мин менә моны бу хакта да уйландым. Очраклылык микән, әллә бу язмышның менә юлны шулай бурып җибәрүе булды микән, нәрсә булды икән? Ялгышмасам, сез бит гомумән татар теле бүлегенә бару турында түгел, башта башка юнәлешкә укырга кирип китү турында уйлыйсыз, әйе бит? Ә чынлыкта кемдер сезгә киңәш биреп, сез татар теле филологиясына китәсез. Менә ул менә нидән инде, ул нәрсә дип әйтергә, язмышта теге төрле менә ситуациялар, вазгыять, төрле факторлар була. Менә шулар йогынты ясагандыр. Мин әле теге университетта укыган нигә, мәктәптә укыганда әле кая барымны да бик түгел белмидер инде. Мин бала әйбәт укыдым ансы, безнең мәктәп кичли инде ул хәзер шушыннан иске Кәшер мәктәбе, Сарман районы, хәзер генә анда балалар аз, ул вакытта параллель рәвештә 4-5 класс бар иде. Менә шунда. Һәм аннан инде менә
Min uylap, nege tagın bir bik onu söylegen de yok indi, aytayım indi. Min bir kız bilen biraz tanışıyım. Hazır tegi kız 1 yıl olda bitirdi de kayığa barıp kirdi. Aviasyon institutuna. Şundan tegi bitni şırağaş, tegi şıraşabız. Hotip kildi kayığa di. Bir gele bu kırbızdı, hazır şuşundan. Mene onsa da var. Hem indi min tegi kayığa bit, mene ul vaqta samaytlarını kurgen de yok. Bizning tegi kurmegen kişinin neden indi kurmese de kuresi kiledi gendi. Mene şu bilmegen ülke tartıp tıra. Indi hazır min jiyinip iridirim. Ul vaqta karar çıktı. Yukarı oku yurtuna kiriu için 2 yıl staj gerek. Bu nedeyindi 57. yıl. 57. yılda hem şuşundan min indi mine işlerge, ni buldum anda kolxozda işlerge, ondan soň Orta Aziya ýagına barıp zawodda işledim elmin, mamyk ýedim häzir şuşundan. Hem mine ondan şu wagtda min tege elikde edebiýatny tilini ýaratalarym min. Ondan indi häzir şuşu makaleler ýazam min, şiirler de ýazgalym. Ana şundan kirip gitdim indi min. Onda benim bir ýokdaş bar, men onu ýazganym da bar, Emilian Piotr Denisovich, bizning oglyň ýarçykreşini. Ol indi Zey gazetesinde işley, ondan soň şalda işledi, merhum indi häzir. Hatip sen apdrap irmeýin, mene tatar til edebiýaty bölügine üniversiteden barda gir, onda barıp kirgen kişi tilese goýda işliýala. Mene şundan men barıp hiç ukunmym. Hiç ukunmym. Ukunurlukda tugul. Hizmetlerigiz sizning mene şol şın dürüst yoldan gitkenligiz hakında söyleyip bitimdi Hatip abay. Hatip abay, mene siz şul derecede tatar edebiyatın halkımızını yaratıp ömrüňiz boyu eýbet edebiyatımızga hizmet ete turgan kişi. Siz bit burungy edebiyatny da, bugünkisinde hem gümmen temli itip ürenip halkımızga mene şul bütün bulgan boylygyn birirge tilegen kişi eýbet. Mene mınday tırışlık, okuşular bik köp, edebiyatını öğrenüşler bik köp. Lakin siz olar arasında nişektir, mene şuşunday şın köngülden tırmaşıp, hamanda köbrek biri üçün tırışa turan kişi. Siz bit koyagına barıp öğrenmisiz, koyagına nersegine üzleştirip, onu yozıp çıgarmisiz. Mene mınday jowaplılık, mınday halykka mene şuşunday miras kaldırуу tilegi, ol koydan barlıkka keldi? Ul bulaydyr indi, miras kaldırуу tilegi, onun içinde elbik uylanmysyň indi ol. Elbette onu uylap işlemişsin indi. Ýanysy uylanmaýyn. Menim mine häzir şuşu tip alınga menim edebiyat. Lekin min edebiyatny minan tege näme? Mine şuşu halyk düşünçesi bar, millet düşünçesi bar. Mine şuşunyň indi tege aňlawda anyň bir mühim komponenti. Şuşu edebiyat, ýa bolmasa til boýunça anyň başga muzykasy arkaly tege halykyň ruhyn aňlaw. Mine min şuşu ýakdan kilem. Tege kompleksli diýip eýteler indi. Şundan da ul ýakdan garaganda mine edebiyat bitini ul häzir tege halykyň köngül taryhyn gümmen taryhyn aňlawga, urf gadatda anyň barlygyn aňlawga ýardam ete. Anyň ötken ýylyn başga halklar bilen münäsebetin hem menim şuşu tege özübizniň tatar edebiýatyna tugul, men bitdigi iň başladym ony şerq edebiýatlary bilen. Ötkeni şerq edebiýatlary, ýagny onda garap edebiýaty, farsy edebiýaty, mene şuşular bilen beýlenişde. Hem ondan bir tagyn meňeli barıp çykdym, mene Anti-Gritsy, benim mene kitabym bar, Etapy развития türk-tatarski antичный russkiy literatur monografiýa. Häzir onda mene şuşu bizniň edebiýatynyň indi tege şyganaklary. Bir ýakda mene antik tege burungy Grek edebiýatyna, Rim edebiýatlaryna, şerq edebiýatlary ýygyntyýasy, şerq söz sangaty hem tegeler ýaňa baskyçka köterem. Ondan tür uç şiratynda tegeler indi kiri gobat mene şu ýygyntyýasy garaplarga, farslarga hem başgalarga. Mene şuşundan ol. Beýlenişde birisi de öz kısalaryndagyna ýaşamaý. Edebiyatını tirentin ürenü tilegi ol sizde kaçan barlıkka keldi? Okugan yıllarda okma, elle sorak mı? Yok, okugan yıllarda men alay tege ürenim, makaleler yazadarım, ansy da bar indi tege resensiýalar, şu ansy ýazu alay bek tirentin diýip aýta almaým. Men tege nelerden bit üniversiteni bitirgenden soň men işledim. İşlep ondan kiri mында işlerge gaýtgaç, aspiranturga meni takdim etgenleri Moskowga barga. No indi men nişik tilemedim. Ondan soň mында da ana ilendim, ilenge 2 bala. Häzir ondan soň mында şakyrdylar üniversitede kafedraga. Hem onda eger de indi men aspirantura kirsem meňe tulay turakda urum bermediler. Eminim 2 bala bar, olaryny targa kerek.
Endi assistent bolup, kişi okutuşu bolup kirse mine bire. Mine şundan soyladım. Hem ondan indi min mine gadatda teki yaş okutuşuğa elan tecrübesi de, bilimi de yok. Ona barsın üyeler. Kolhozga var onda, dıyında teki dejurstvolarda türlü işler, min çabam tekisine min sana da benim ala ilgirligim var ya, mine şu şey. Efendim işlemişi bulmayı. Fenne sen student alına barıp çıgar işin, sen üzün ondan bilgili bir derece aldanarak barga tiyir. Hem üzün okutkan fen boyunca senin fenni aşışların bulurga tiyir. Üniversitenin bile ayırla. Eğer de tey koy başka tarmaklardan kişilikini ne söylesem, bizde bit hazır kişi nindi predmet alıp bara özü şul ülkede bilgili bir fenni tikşini alıp barga da tiyir. Şul vaqtagına ul tege bir işki abruyu bula anın. Mene şuşundan. Hazır min indi mene şuşundan hazır kire başladım. Kirgen sayın min indi mene bizning şuşu tarihimizning, bizning edebiyatımızning boylığın körüp, anın tege icatının indi beylenişlerin körüp, indi min tege şumgandan şuma vardım. Hem onda mene üzüngning indi mene suyun vaqta bulan birsi de yok. Mında tağın ikinci bir yak, üzümning şokti nadanlığımı da kürdüm. Hazır berek Allah meni aytem nişik min bularını bilem deyip eridirim. Bularның birsin de bilmegim. Mene qoragan sayın üzüngning bilmegenning üzüngning nadanlığına nagarak görüne bara. Mene şundan kirleyin dol hem tuqtalı uylisin. Bularını bitindi hazır mingine şurlay muatikni nadan yergen başqaları nadan bulmuş bularını tek bilsinler. O gözleri açılır. Mene şuşu maksat bilen indi kiresin bir baskan sen ondan çıkıp bulmay. Şulay da Hatip abi biz eli edebiyatını bugün de bilemiz deyip etmesiydim. Elbette. Elbette mene bizning ayrıca eliki güçür edebiyatının. Onda bit kubisi yokka çıkan. Kubisi yokka çıkan, kağızga yazılgan dege yazma isteliklerine tügül. Evvelki kirpişten, taştan çizilgen şehirler, binalar yokka çıkan. Şuna göre mene olar indekine tabılırga mümkün. Ondan bundan kilip çıkarga mümkün. Ul vaqta qaraşlar üzgere. Biz bar bulganına toyanıp hazır fikirliyiz. Ondan ikinci yaktan bitelimine her bir şır üzünçedekile. Bir şırda mınati elekiki miraska indi bir türlüre üz qaraşlar bilen tilemiyim şulay işleyim. Ona ikinci şır şulay raqqari hem ondan mına beyelerde bit edebi eserlerge. Bir güne türlü tügül. Türlü şey bula. Mesela Sovet şırında bulay, hazır bulay, elegirek degindi bulgan. Mına şunday türlülük. Ul minan proses dep qarayım mına edebiyatını öğrenu. Men degenlerinin de bulsa tarmakını öğrenu ul proses. Mına senin şuşu neyin mağa kadarki bulganlar ya komilleşe, ya tullana, ya kiri qağla hem mında koy vaqt koyvrevler mına ul yalğış silegen. Bu hata jibergen olay dip eytirge yaramay. Onun vaqtında şuşunday bulgandır. Hem indi ikinci mına yana tabılgan faktlar, olar indi şuşlay ulavunu nege mecburiyete şuşuna etere. Mına min koy vaqt benim bir qaşanda olay kistirip aytganim yok kişilerini gayble. Bizning koy bir galimler var. Mına ul dürüst tügül, mına mında dürüst. Nu ul vaqtda material şunday bulgan anın. Mına şundayrak. Mine hazırkı vaqtda bitindi biz Tuqay meselesine, mine bu günlerde büyük Tuqayımızın tuğan günü yakınlaşa, mine bugün onun vafat bulgan günü evet. Hatip abi, Tuqay turunda bir küp bilemiz kibik. Lekin şuluk vaqtda Tuqay eli ulğummen ürenilmegen şahıs deyip de aytamiz. Mine siz özünüz nişigrek, nindirek fikirde? Tuqay gımmen bugün bizge ni derecede bilgili şahıs? Tuqayның mına nidem şükür Xudayga Tuqayның yazganlarının indi bir 90%'dır bilgili mına ul yağından. Hazır indi material eserleri var iken bu indi mına tekşirüşü için, alim için ul bik faydalı. Ondan ikinciden hazır nilerde onu mına kişinin bir tekşirgen vaqtda özünün de nindi hazırlığı var. Nindi pozisiyan turup kile, nerseni kuresi kile şu yağından. Hem mına alimin bir gün ne buldu? Mına birinci şekillikine Musa Celil Müziğinde şıraşı buldu. Mena bağışlangan indi. Bir evet yılı vardı indi. Hem min onda da ettim. Mena Musa Celil'ini biz indi ürenemiz degi dünya kulem şair bitindi kreşçi. Lakin onun mena şu bilgili yaklarına basım yazıyız. Başka halklar bilen degi internasyonel beynel milelşilikke basım yazıyız. Evet indi Celil ul şu
Tatar turmuşunda toyanıp üsken, onun tege nileri yaşav rəvişi onun көңіліне singen, Hüseyiniyelerde okugan, garip yazılarım bile, şunun bile yazgan, hem ondan ağır tege Sovet çırında da, 20-ci 30-ci Kızıl çırda da, ul indi tege şır bilen beylenişini unutmağın. Altın çeşlerini öğrenip tege elikeyşini eserler yazgan. Hem mineyten mine şuşu, neden indi Musa Jelini de eli biz tiyişinçe tege anlap bitire almayız. Hem mine onun şuşu milliligin üzekke koyup, şuşunda tege tınlavuşlarını, okuşlarını, kızıksını onu şuşunga yöneltip jitkirge gerek. Tukayda şuşla yok. Tukayda şuşla yok. Tukayның ana bir şırda onun tege nelerden, onun tege mullalarını tanqitle ve dinini tanqitle. Abi Tukay ateist tugel. Ул әйткәндер. Аны кемгә? Әйтелә ул хәзер шуны. Бит күңеле белән ул теге дингә ышанган, хәзер шундай. Коръәнгә ышанган. Менә булар хакында безнең Салих хәзрәтнең теге бик әйбәт язганнары бар. Менә шушылайрак уйлыйм, бәлкем ялгыша торгандыр. Менә сез үзегез заманда дип әйтегендә докторлык диссертациясын яклаганда, өйрәнгәндә бит үзегезнең төп темагыз итеп сез аласыз Сейфи сарайны. Ни өчен аңа тукталасыз? Yok, ул doktorluda, ул кандидат. Кандидатлыкта гафу. Кандидатлыкта мин алмадым, моны минем остазым теге Хатип Усман бирде. Хәзер шушыннан мин битен Сейф сарайы Алтын Урда шырының 1321-1396 елларны яшәгән студент чакта мен юне белмидер инде. Şundan bir teşmit berekalla minetem Hatiba min bit bunu üzümde bilirsin. Ondan mındı fikri var yani. Her bir kişi de mene edebiyat ülkesine tekşirge kileyken ul edebiyatının tık buyundan buyuna bilirge tiyiş. Min şundan mene bilmegenliğe Altın Urda şırlarına, kıtıplarga, başkalarga kirip gittim. Hem ul mene nege bik benim için gıybretli bir sabak buldu. Hem benim kandidatlık disertasiyası Seyif Saray bünçe. Eğinde olga taba doktorluk. Benim Altın Urda bünçe yaptısım kilgen edim. No Altın Urda tegi kıtıplarını başkasını kuvuluşun yazganım. No ul vakta siyasi şartlar, ayrım situasyyalar ul temini yaptırdılar. Şundan min indi 70-ci yılların ozağında jeyinganım. Ondan dış min 1991-ci yılını ayakladım. Lakin bunun faydası da buldu. Min temalarını kengeyttim. Seyf Sarayı da, Kutubu da kirdi, başkalar da kirdi. Ondan şükhazir minə şuşu Tatar edebiyatının Garep, Farsı, Türkiye edebiyatlar bilen bağlanışları 19. yüzyılda kirip gittim. Hem neticede mene ul kitap neyinde çıktı ol tege tatarski literatуры, восточника, классика, вопросы взаимосвязи и поэтики. Mene ul kitap hazır min anı neyde 93. yılını min anı kitap etip çıkargan idim. Ayrım kitap et ul bik popüler buldu. Hem ondan indi ona hazır şu bir yerinde tabalmılar. Şunu күздә тып, менә мин узган елны шушы китапны чыгардым. Кабат. Ләкин бу нигенә түгел, кабатлау түгел. Монда хәзер шушы нейне бирдем, рефератны бирдем, докторский теге нейнең монографияны бирдем. Һәм шушы процесска бәйләнешле стенограммалар, рәсми оппонентларның бәяләмәләре, башкалар шуңа күрә ул теге бик кызыклы рәвештә шундый кабул ителде. Бер дәреслек кебек. Дәреслек менә монда бик бай үзенә күрә бер энциклопедия кебек менә ул китап хәзер ниләреннән. Һәм менә нәтиҗәдә шушы докторский нигенә булмады, Сейф Сарай аның бер өлешүгенә булып кирде. Чөнки бер үк теманы кабатларга ярамый. Монда киң рәвештә һәм мин менә уйладым, теге вакытта әгәр мин Алтын Урда буенча гына якласам, әле ни булганмы? Бәлкем тар гына. Бәлкем минем теге карашлар да теге артык киңәйеп китмәгән булыр. Менә шушы ситуацияга мин икенче яктан миңа теге каршы төшүчеләргә, минем эшне сузучыларга мин икенче якта рәхмәт әйтәм. Хатип абай, менә хәзер бит инде тарих бит ул шундый кызык нәрсә бит. Шырына карап кай вакытта аны ничек телиләр, шулай үзгәртәләр дип әйтегендә, әйме? Китапларны үзгәртеп чыгаралар, ниндидер фактларны юкка чыгарып язалар, яисә нәрсәләрендер өстиләр. Менә соңгы вакытта хәтта интернет челтәрләрендә шундый фикерләрне дә ишеткәнем, укыганым бар. Янәсе, Алтын Урда шыры ул гомумән булмаган, ул уйлап кына чыгарылган нәрсә дип әйтүчеләр дә бар. Менә сез мондый
fikir etüşlerge ne diye cevap verir idiniz? Yok bu bütün ne indi? Nadanlık indi bu. Ol bit bulgan. Fakat bit devlet. Elbis altın urdaşırının, onun büyüklüğün, onun zorluğun elbis kürsete almıybız. Urusının ayrım tege objektif tarihçiler var. Onlar da el ağız tuturup bik eğitmiler. Avrupa'da ana indi şakti eğiteler, şpulirler, başkalar. Şuna körençik altın urda olmasın. Bit mene bulayırak. Mene Kulikov soğuşu. Kulikova soğuşun bitindi bulmagan dip eytüşler var. Gil Peki. bulmuşu, gil bulmuşu bulmaz indi ol. Belkim derecesi neydi hazırgi mene Eye. kupirtip kürsetiletirgandır. Belkim ikinci türlüdür. Eminde altın urdanı bit real faktlar, tarihi, edebiyatı, başkası anı kursetip tura. Bu tigi büyük devlet, hem ul tigi zor devlet, hem ul indi mene şu Tatar tarihindagına tügül dünya tarihinde zor rol oynagan. Hem şuna göre anın tigi anın tarihinden başka indi Reşey tarihinde Orta Aziya halklarının hem başkalarının da tarihinde tiyişince anlap beylep bulmay. Mene min anday nilerini anasın bit bulay mene faktlar degende elbette tarihse her bir galim indi üz yağınarak biraz koyra indi ol. Eye. Biraz tigi şumartı ulatırgan lakin fakt bulgan vakitta maglumat tigi şıganak bulgan vakitta onu bit bütünde inkar etip bulmay. Üzük kursetip tura. Şu anı biraz yaraklaştırgan mümkün. Men şolayrak oylem. Hatip abi mene Tatar edebiyatı derslikleri hakkında da öz fikrigizni jitkirgizeli. Hazırgı günde köpkene klassik yazıcılarımızda çıkıp kala edebiyat dersleri olar şulay yok nişiktir sıyğaydı kebek. Mesela Sovet çırında indi tege Sovet ideologisine turu getirip indanda soňgy döwür edebiyatta zor urun berildi. Zor urun berildi birekde Sovet edebiyatı. Onda te artık tendensiýaly rewişde de gitdi. Lakin ilekigi şırlarga da az urun berildi. 19-njy gasyr bar, eýinde orta gasyrlar bütünlüğe diýerlik ýok idi. Onda men bilem mesela edebiyat tarihi ülüşünde onda 4 saat wagt berilýdi. Bar tek 90-njy ýylyny ýaňa programmalar sürgeç, onda indi mena şunu edebiyat tarihin ülüşünde zor urun berildi. Onun dersligin yazırga tory kildi meňa. Ne bilen özümniň hyzmatdaşlar bilen Orta gasyr 19-njy ýyzga münasebetde hem onda mene kiňeýdi. Ondan şundan da mene ul döwürde mene edebiyat nige 9-njy sinif dersligi bizniň çykdy 94-njy ýylyny. Hristomatis 95 ul 5 mertebe çykdy. Onun elin ileri bu Tatar mektepleri için, kollejler için, tegip pedagogçiler için, ondan soňra da Rus mekteplerini 10-njy klasslar için. Munda. Ona indi onda baradır şu orta gasyr 19-njy 20-njy ýyl bar. Onda bir köp materiallar berildi. Hem onda biz mena şu birden tege halkımızın tarihi bilen, mirasy bilen beýlenişli karakterli eserlerini, karakterli şuşunday tege onun sifatını aşyklaytyrgan yetkerlerge zurra urun bergetir. İkinci ýakdan edebi ýagda. Edebi ýag. Hem üçinçi ýakdan onda mena ahlaki terbiýe. Hem ul derslikler mena bizniň şokdy popüler buldu, zor tirajlar bilen çykdy. Lakin zamanalar özgerdi. Hem onda indi Tatar edebiyatın, Tatar dilini indi bütünlüğe düşüp kaldıru. Hazır şuşuna ona tigi ata ana erkegine bilen kaldıru bütünlüğe yalgış fikir ol. Hem andi wagtda indi şundan da istenerek birige mecbur bulalar. Men mena şuşu 19-njy 20-nji gasyryň 90-njy ýyllary, ondan şimdi 21-nji gasyryň 1-nji täwgi 10 ýyllygyndagy dersliklerini edebiyat okutuny men indi şakdy ýugary, şakdy kamil çyr diýip aňlaým. Ägümmen alganda mene hazırgı wagtda bugünkü günde Tatar edebiyatın öğrenüşi yeşler var mı? Mene sizin şekirtleriniz diýip eýtdik. Sizin işigizni dewam etüşler, belki sizde okugan studentlar. Biraz bar, biraz gına. Lakin ne, bik az. Çünkü elimne köpden tügül anda Fenler Akademisi'nde ýylyş onda da eýtildiğinde şuşunda yaş kadrlar terbiýelew. Bulganlary ülkenrek ýeşde. Munyň bir sebebi de bar. Mene hazır şuşunda meselen Tatar dil edebiýaty okutuşysy ilgirekdigi mekteplerde zor urun berilä idi, oku ýurtlarynda. Hazır indi mektepleriniň üzünde de urusça okutuga köşüp bara üz skullarybız bilen biz balalarynyň üz dillerinden ýazdyrabys. Bir yanda milli tilde okutmuşy hazır konstitusiýada ýazylgan. Milli tilde okutmuşy biz indi olaryny eýten bitdigi ilkigi şyganaklaryndan, tarihyndan aýyrabys. Bu günah işlibis biz. Hem munda mena şuşu nilerden indi şuşu situasiýada ýeşler bilip tura. İşke koya barga.
Әйе. Хәзер нинди аны хезмәт хакы күпме, урында аз. Мәсәлән, элек нигә татар теле әдәбияты өйрәнелә, белгечләре әзерләнә иде. 20 гасырның азагында, 21 гасыр башларында Казан университеты тулы бер факультет. Аннан соңга педагогия университетында гуманитар менә институт бик Әйе, әйбәт эшләде. әйе. Бу әле Казанда гына. Аннан теге Совет янда Россия, Америка теге ни бар уку йорты. Аннан шунда нидә Алабугада, Чаллыда була әзерлә. Хәзер бит булар менә Казан университетында инде нидә икесен бергә кушканнан соң анда аз гына азалына. Инде ниләрдә Алабуга пединститутында анда шушы бер төркемне кичкә җыялар. Чаллысында шундый ук хәл. Мәктәптә булмагач ихтияҗ булма әзерләү. Һәм фәнгә дә менә шушыннан килүчеләргә бик ашкынып тормыйлар. Әгәр дә без менә анда менә күптән тәүшү киңәшмәдә дә әйтелде. Әгәр дә без булай барсак, берничә елдан бик кыен хәлдә калабыз. Монда теге менә шушы гуманитар фәннәр буенча, бигрәк тә милли телләр, әдәбиятлар, тарих буенча без инде яшь кадрларны төрле кызыксындыру чаралары биреп, аларны әзерләргә тиешбез. Әйе. Менә мондый сөйләшүләр бит инде ул Хатыйп абый гадәттә сез әйтеп үткән менә Фәннәр академиясендә да, башка төрле чараларда да, конференцияларда күтәрелә бит инде ул проблема, бит. Ләкин ни кызганыч, аның әлегә шул сүз белән генә кала торган Менә бер ягы шул, бар. без матур сөйлибез. Матур, мин мәсәлән үземдә алай ямьсез сөйләм ниләрне. Менә матур сөйлибез, шушыннан ләкин гамәлгә ашыру. Әйе. Гамәлгә ашырулар җитми бездә. Менә нигә әле шарада гына нидә Чаллыда булды Сарман якташлыгы. Бик әйбәт оештырганнар инде анда, монда Казаннан да чакырганнар иде. Анда шул Түбән Кама, Казан тирәсендә эшләүчеләр тегеннән килгәнне. Шунда мин чыгыш ясаганда да әйттем. Анда да хәзер менә ни бит күңел ачугарак борла. Мин әйтәм, күңел ачу булырга тиеш ул тиеш түгел ул якташлар. Бирдә менә авылдан килгән. Авылда хәзер безнең нигезебез, тамырыбыз шушыннан, аның табигате, андагы бөтенесе безгә якын. Һәм аннан шу авыл җирлегендә адәм баласы табигатькә якын булган. Табигатькә менә шуна хезмәт күнекмәләре алган. Бундай урамда йөгереп кенә бит булмый. Һәм аннан икенчедән хәзер без менә авылны тиешенчә кайгыртмыйбыз. Хәзер анда теге ниләреннән сөйлибез матур итеп. Инде гамәлдә юк. Менә Казанда, Чаллыда мин сөйләдем анда. Казанда, Чаллыда зур йортлар салабыз. Күбесе кешесез тора. Хәзер бит андагы средствоның шактый өлешен авылларга бирсәң, эш белән тәэмин итсәң, бәлкем авылдан да кеше китмәс иде. Һәм бәлкем анда да менә шундый мәктәпләре ябылмас иде. Һәр күп җирдә бит авыллар битеп бара. Хәзер аннан мәктәпләре шушыннан ябылып бара. Бу бер аяныч, бу фаҗига. Шулай Хатыйп абый. Үзегез менә туган нигезегезгә еш кайталасызмы? Анда ялгышмасам сеңлегез яши. Әйе, минем сеңлеккә яши авыл, менә шулай ук инде безнең заманда шаулап торган авыл инде хәзер бетүгә бара инде. Чыннан да менә ул мин киткән инде, мин ташлап китүләрен бик хупламыйм. Бездә мәсәлән мактаналар, менә ул хәзер фәлән җирдә яши, Америкага китә, Америкада яши, Германиядә шуның белән горурлап. Ул мактана торган әйбер түгел. Булырга тиеш ул теге сирәк кенә. Без менә шушыннан кеше бар икән, үз тирәсендә, үз җирлегендә, начармы, яхшымы шуны әйбәтләтергә кирәк. Әти узын бирлек артыннан тегендә чабарга кирәк түгел. Шуңа күрә менә хәзер мин анда инде шул сеңлекәш кенә, ул аерым сәбәпләр аркасында менә үзигенә хәзер калды инде. Нигез бар инде, бүген бар, иртәгә юк хәзер 80-не, 81-не китте. Хәзер инде ул менә үзе нигә биология укытучысы, химия укытучысы бик теге булган, Россиянең атказанган укытучысы. Хәзер әле менә тормышын үзе алып бара. Инде менә киләчәге мин үзем дә улгайган бик борчылам хәзер шушы. Авыл битеп бара. Авыл битеп бара. Югыйсә бик матур табигате. Әле мин карап торам менә су басулар теге. Оренбур якларында, Курган якларында һәм тагын шунысы мине әле бер ни аянычлы булды. Ул Орскиның, аннан соң ниләрне Оренбург тирәсендә татарлар яшәгән күп җирләр бит су астында калган. Аның мәчетләре, аның зиратлары, менә татарлар яшәгән җиргә хәзер шушыннан. Татарлар яшәгән җир. Хәзер монда мин әйтәм, менә мин авылны, үземнең туган авылны карыйм да, безнең таулырак иш. Бездә мин әйтәм, су никадәр күтәрелсә дә, әле безнең өйгә җитәрлек түгел дип инде бу шаяртып. Әйе, күңелне тынычландыру. Хатыйп абый, менә бер кызык фикер белән дә очрашканым бар минем. Сез үзегез
Кая чакырсалар да бара торган кеше бит, сез йөрергә яратасыз. Хәтта сезне үзегезнең белүчеләр арасында йөрмсәк дип тә йөртәләр буга, бит. Менә бу инде кая чакырсалар да шунда бару, ул булай гына бару түгел. Сез бит инде анда ниндидер максат белән барасыз. Сез һәрбер барган җирдән үзегез өчен нәрсәдер алып кайтасыз һәм сез шундагы кешеләргә нәрсәдер бирәсез, бит. Гомумән, менә мондый очрашуларга теләп бару, ул сезнең күңелегездә ниндидер, менә мин әйтә дә башладым, минем максат дип, бит. Шулай да сез үзегез нинди максат куясыз менә мондый очрашуларга? Ул чыннан да йөрү бар. Мәсәлән, нигә инде йөргән вакытта мин элегрәк чит илләргә дә күп йөрдем. Әйе. Менә бу коронавирусларга кадәр мин инде бик күп йөрдем. Ул Казакъстанна аерым елларны 7-8 барам, Төркияләренә, шушыннан. Оннан соң хәзер бу берәүләр мәсәлән инде әйбер алырга. Тәү күрәсе килә, мин андый максат куймыйм. Мин хәзер шушында барып, бердән инде миңа ихтияҗ бар икән. Хәзер тигеләрне өйрәнергә, аннан соң мин аларга нәрсә бирә алам, аннан соң гыйбрәт, мин күбрәк тә үзебезнең милләттәшләр янына да барырга инде нигә ымтылам. Һәм аннан менә шушы барганнан соң мин еш кына арып кайтам, талчыгып кайтам. Мәсәлән, нигә инде казаклар бит элек ничек яшәгәннәрен беләбез. Хәзер үз дәүләтләре бар, мустақил рәвештә үсәләр. Хәзер алар мирас мәсьәләсендә, башкалар мәсьәләсендә аларны яклаучылар бар. Минем ким бар? Минем консуллыгым да юк. Татарның аның илчилеге дә юк. Хәзер мин шушында конференцияларда, аерым теге мирас мәсьәләләрендә, аерым проблемалар буенча нигә конференция мин бәхәскә керәм, чыгам. Хәзерлек сорый, хәзерлексез булсам безне шушы менә шушыннан инде. Һәм менә мин андый конференциялардан еш кына ит булып кайтам, арып кайтам. Ләкин менә азмы, күпме шушыннан файдасы булсын дип йөрисең. Һәм инде кайберәүләр инде менә конференцияга бардым, рәхәтләнеп ял иттем. Мин конференция андыйларга чыгып, һич тә ял иткәнем юк, кирсенчә мин ит булып арып кайтам. Менә сезнең максат халкыбызны яклап кайту. Шулай булып чыга. Азмы күпме менә синең халкыңның теге үзенең мәнфәгатен. Хәзер аның менә нәрсә дә булса башкага йогынты ясау. Менә бер вакыт нигә барганнан соң теге Ташкентта 83 елны зур конференция бара. Зур конференция хәзер шушыннан инде. Һәр тиңдә сөйлиләр. Менә ниләрдә үзбәкләрдә үзбәк басма сүзе шушыннан. Татар хакында берәйбер юк. Бит инде беләбез, монда Әбрар Каримуллиннар, башкалар әйткән, Үзбәкстанда басма китапны чыгаруда татарлар башлап биргән. Аларның ниләре хәзер шушыннан. Мин инде хәзер шушыннан чыгып, ярсып тиңнән сөйләдем. Һәр анда Гөләм Кәримовләр бар, кафедра мөдире. Хатип, туган ди хәзер шуннан теге, мине бик якын итәләр инде. Алар беләләр дип уйбырны ди, билергә теләмиләр ди. Менә шушындай. Танырга теләмиләр. Танырга теләмиләр дип инде. Аннан хәзер менә Казакъстан мин моны сөйләгәндә бар, беренче элек Астанада, хәзер шунда алар милли китапханәсендә китап язганнар Сөембикә хакында. Сөембикә хәзер казакларда ул милли менә героиня. Аның һәйкәлләре бар. Хәзер аңа инде теге нилә урам исемнәре бар. Шунда чыктым, Сөембикә шундый татарныкы дигән бер әйбер дә юк дигәннән. Шуннан инде мин чыктым, ярсып чыктым, хәзер шуннан чыгыш ясадым, хәзер неге Камил Муллашев бар иде, художник. Ул әйтә инде хәзер, ой, Хатип туган, буларны нидән, әгәр без әйтсәк, бездә монда туры авыр булачак ди. Сезне башка чакырдылар микәнсең? Чакырдылар. Менә арып талчып кайтасың. Бит Нуяры инде, Нугай урдасында булган, Нугайның бит күп өлешен татарлар тәшкил иткән. Хәзер бу инде Сөембикә бит монда нигә Казанның ханбикәсе булган. Хәзер теге ниләргә Касыйм ханнарына барган. Күпме тарихи, берсе исәп калынмый. Менә күпме хезмәт шунда барып шулар хакында үзеңнең татарлыгыңны, үзеңнең тарихыңны раслап кайту, бит Хатип абый. Менә ул авыр андыйлар. Әйтәм бит, безне яклаучы менә илчилекләр теге Төркиягә баргач та мин шаккатып торадыр инде. Үзбәкләр дә бара теге консуллыкларына, ниләренә инде илчилегенә, төркмәне дә бара. Без йөрибез инде Россия илчилегендә, аны поскольку теге татарча әйткәндә поскольку анда безнең инде шушы. Ярый, үзебез менә кишең булса, синең хәзерлегең шунда да кирәк. Әгәр дә син гыйлемең булмаса, теге үзеңнең теләгең шушыннан әрсезлең булмаса, син уздыра алмыйсың.
Хатый бабай, менә шул кадәр хезмәт, бит күпме язасыз, күпме конференцияларда катнашасыз, кайларга гына бармыйсыз. Әле сез бит заманында күпме мухаҗир язучыларыбызны, күпме милләтебезне өйрәнеп халкыбызга тапшырган кеше. Менә буларның барсын эшләргә сез энергияне көчле каян аласыз? Энергия, білмеймін, енді бар болғанын енді қай вақыт теге жетмесе де теге тырышасың да енді. Тырышасың, шыннан да мына менің ішшенлікте анда бик мөһим тармақ мөхәҗирлектәге татар матбугаты, татар әдипләре. Алар бит инде элегрәктәге тискәре бәяләнде. Башкасы да. Аннан миңа инде аларны шактый менә Финляндиядә 3 ай булдым мин. Анда Төркиягә баргач, башка урыннардан күп кенә теге яңа милли юлларны миңа сөреп чыгарга туры килде. Казан журналларын, анда милли байраклар, башкалар инде. Һәм менә мин укучыларыбызга шактый җиткереп бардым аның. Һәм инде мин аны хәзердә менә әле күптән түгел минем китап чыкты. Менә ул китап диде. Апрель башында гына, апрель башында чыкты. Күңелгә якын очрашулар русча монда нигә антология. Татар поэзиясе антологиясының яңасын төзиләр. Һәм миңа инде сорадылар, шушы поэзияга мөхәҗир шагыйрьләрдән бер 10-сын инде әзерләп биргә. Мин бик теләп инде моны риза булдым һәм андагы шигырьләрен инде шактый монда урнаштырдым. Инде калганнарын үзләре сайлап ала. Анда теге ниләр дә бар. Хәзер Исфәндияр Ишгайлар бар, аннан Шихаб Нигъмәти бар, хәзер нигә Минһаҗ Исмәгыйлиләр, башкалар әле шагыйрьләренә. Кызыклы, аларның фикерләве, безнең әле менә шулар мөхәҗирлектәге әдипләрнең иҗатларын ничектер безнең менә әдәбият тарихы хакында сүз барганда читтәрәк кала. Ул бит контекстта барырга тиеш. Менә шул. Уйлансаң, уйланырлык нәрсәләр күп, Хатый бабай, һәм эшлисе эшләрдә әле шактый күп. Менә ул һәрбер кешенең бигрәк тә менә шушындый зур эшләр белән шөгыльләнә торган кешенең иң беренче чиратта якыннары, янындагы кешеләре аны аңларга тиеш, аның эшен кабул итәргә тиеш, бит. Менә сезнең тормышыгызда ул бит инде яшерен батырын түгел, хәсрәтле вакытларыгыз да күп булды, гаиләдә дә сынаулар күп. Ләкин шулай да сез ничектер төшенкелеккә бирмичә һаман да кулыгыздагы каләмегезне төшермисез. Сез гыйлемегезне арттыруыгызны, үзегезнең белгәнне башкаларга җиткерүне туктамыйсыз, йөрисез дә менә. Гомумән гаиләгездә сез ничек өлгерешәсез? Анда да бит төп Беләсезме, бу чыннан да шулай менә ниләрдән инде мин алдан шуны әйтәм. Мин һәр вакыт үз-үземә таяндым. Минем менә азмы күп уңышым бар икән, мин үземә бурычлы. Аның теге уңаена да тискәрисендә мин җавап бирәм. Мине бер кем дә теге арттан этеп шушындай чыгармады, мин үзем бардым. Аннан икенчедә миндә гадәт бар, тотынганмын икән, мин башкарырга тырышам аны. Кай вакыт ачу белән, моны башкармыйчы мин моннан кутыла алмыйм дип шушындай ни белән инде. Аннан соң җиңел түгел әлбәттә. Ну менә тормышта инде элегрәк әле анда фән белән шөгыльләнмәгәндә теге әнкәйләр аларына керми инде гаилә менә минем хатын инде Рәмзия ханым, шул нигә менә 87 яше белән бара инде. Хәзер ул шактый таянычым булды минем. Таяныч хәзер шушыннан үзе физик, математик, хәзер ниләрдән инде ул теге заманда Караганда университетын битергән. Хәзер шушыннан, хәзер дә менә ул урын өстендә ятса да минем әле рухи бер таяныч. Аннан шунда өйдәгеләр минем малай икенче тармакка китте инде, кыз белән минем бәхетсезлек булды. Менә 35 ел шул заманда бик атаклы инде ул гимнастика буенча спорт мастеры инде, Татарстанның, Казанның, Ленинградның чемпионкасы, Россиянең сборныйында, җыелма командасында. Ну менә шул 89 елның бәхетсезлек үзе карауга мохтаҗ. Шуңа күрә минем менә өйдә дә хәзер теге үзе менә Рәмзия апагыз инде берничә ел аны Ходунок теге әйберсен мәйнәтә машинасы бар. Мине утыртмады мине. Хәзер шуны. Шуңа күрә мин мәсәлән иләрне үзем ризыкны алып кайтам, үзем пешерәм, үзем ашатам, үзем юам, үзем кирен юам. Үзен ни әзмәз малай инде кергәләп ул булышкалы инде, ну ул аерым тора бит инде. Менә шундый ярар инде нәрсә вазифа, мин аңа бик нитмим, әле кешем бар да, мин аларны карарга тиеш. Фәнни эшләр белән шөгыльләнергә кайчан вакыт табасыз? Фәнни эшләр белән менә нидән инде. Хәзер бик менә элегрәк мин капитальный монографиялар эшләдем. Теге чыганаклар хәзер андыйларга нитмим. Менә 1-2 ел ширләдем, мин коронавирустан күз күрешенә нителде. Шактый йогынты. Хәзер менә гарәп хәрефле кул язмаларын мин авыр укыйм.
tizari gözleriminde ne yazmalar. Ondan sonra benim bir ne var, mene elekte min şu irterek yatıp indi, irte tura idim, soң tugulinde, 9'da tegi veremini qaram. Hazırki işlerde turadım. Hazır meninde tegi 7 tulgandan soň nilerini qarayım da yangalıklarını yatam da indi men tilesem de tilemesem de şol ikinci ortalarda men uyanam. İkiler hazır şuşundan benim kup yazılgan eýberleriň köpçiligi şuşu 2-3 bilen 6 arasında ertenge. Mene eger de men şu wagtda birer eýber yazam eken, şim bar eken men kanagat ýürim. Eger da bir eýberde yazılmagan eken men küni boýy nişekdir özüme aşul ýürim. Mene şunday ezmi kupmy tege niterge. Bulsun kagazga düşe eken, ondan tuşdagy men bitelbek ortagy kişi. Mene kompüterlarda men yazmam. Kul bilen yazam men. Elektron poçtalaryny men bilmem. Mene alarga tege men kişige tületip mene şuşundan işletem. Kişige ýolunu bindi. Şoňa görä men goý wagt aýtam, biz indi dinozavr hazır şuşundan diýip. Nişetesiň. Onday tugul mene tabigatym bilen de men biraz konservatordur indi. Nişikdir kunikken eýbirde men aňa tutsam işlim. Kunikken eýbirde menim oýrlasy gelmey. Mene meňa kiyimimde, portfelimde, men an taşlam binne olaryny taşlam meňa nişikdir özümniň bir ägzam kebek, özümniň mene bir ülüşüm kebek. Men şoňa görä nersedir mene oýlardan oýrylyrga meňa bik kıyın. Hatip abi, Hudaý sizge eli kilişekde de isenlik, sağlık berip, mene şuşlay tünde bilen bolsa da rahatlanıp, tınışlap oturup yazırga, şuşu özüňizden hizmetleringizden lezzet alırga yazsın. Siz yazganlaryny eli bizning bolalar, kilişek buğunlar okysyn, gilim alsınlar, edebiýatybyzyny unutmasınlar aýmy. Mene bu ýyl bütün dünýä Tatar Kongressy şähsler ýyly diýip iglan etdi. Mene şunday bir şähsimiz ol siz, eýbet. Biz Qoy şagында indi arabızdan gitken kişilerini gine hürmetliyiz. Olarını gına büyük ekenligin bizning arabızdan gitkeşkine bile başlayız. Lekin mene şunысы kuandıra. Özübizning arada bolgan kişiler, mene siz ul ýaktan bähatli bilem, sizning hizmetleriňizni köreler, baribir sizni şakyralar, Hatip abi diýip hürmet eteler, siz näýbet? Mene şuşunday isen sag bolgan, arabızda bolgan şähslerimizning bugünkü günde şähs diýip eýtilýär. Ul şynlap da mene şuşunday hürmetke ýa diýip eýtilýär. Ul zor bir şatlyk. Biz buldurdyk özübizning şähs fikir degen sähifebizni. Biz onda mene bizning tapşyrybızga kelgen şähslerimizning fikrini eýtirge mümkinlik berebiz. Mene siz bugün Tatar edebiýatyndagy şähsimiz bolarak, edibimiz bolarak halkybızga nindi fikiriňizni eýtirediňiz, nindi sözüňizni eýtesiňiz kile? Halkybızga eýtir sözler köp olar tege bulay betinde. Birden mene biz Tatar halkynyň wekili. Ula anyň türli münasebet bar da eýtsinler anda indi, lekin bizning halkybyzyň Tatarynyň boy uzun taryhy bar. Ul nile plusy da minusy da bardyr, lekin ul bar, ul dünýä kulem. Hem mene şuşu halkymyz döwletler tüzügen bizning. Onda tege türli ruhy ýetkerler ýazgan, şäherler tüzügen. Mene şuşunyň wekili ikenini ondan tyş kıyın şyrlar. Indi biz tege beýsizlikine, kolonial izlüge düşkenbiz. Özübizning döwlet ýok başgasy, lekin ul wagtda da bizning halk düşüp kalmagan. Mында onu birden halkyň üjetligi zor ýogaltylar beraberine bolsa da. Ana ikinciden din, İslam dini iskitki zor rol oynagan. Mene şuşu. Hem mene min indi onun aldağı buğunlarga özünün mirasın, özünün ruhi baylığın, tilin tapşırgan. Hem mene min şuşu alga tavada devam etsin. Buğunlar devamşanlığı. Hem mında teki başkalarga kızı bilirge kerek, başka halklarga hürmet iterge kerek. Lakin şunun bile özünnikin üzekte. Min mene hazır şuşundan qarap duram. Nilerge urus mektebinde okuyan balasını kitap okumay bitul. Her bizning mena şuşu Tatar tilindägi eýberler köpmi baylyk ul, degi uli kapital bolup kala. Häzir biz şuşlaryny aňlamaýbys. Häzir onda aýtýarlar mena tilini üretse, degi dejurny silem tilin bilse şul, anyň bilen gine bulmay, anyň bilen gine bulmay. Bizning mena şim magnasynda degi Tatarynyň milli magarifi bolsun. Ondan şeýle häzir anyň degi özüniň kadrlaryny diýişli mahsus äzirlew. Şul wagtda indi millet üse ala. Eger biz mena şuşlaryny uylamışy, bugunky gün bilen kanaga, bugunky güngäňine kanagat bolup, gaflet ýokysynda kalabys eken bizning kileşegimiz ýok.
Min ulim indi halkka mına şuşu fikrini singdirirge hem indi akırnap tegi halk uyanıp 20. yüz başında uyanganlar bir tane hem indi zor oңuşlarga erişkenler. Hem mına bizning halk da indi min ulim şuşu gaflet yıkısında uyanıp özünün kim nindi halkның vekili eken anlap alдағы buğunlarga indi özünün tegi kul rəvişində tügel, özünün tegi başını iyip tügel, özünün gurur rəvişdə kileşekке kirir dip şanam. Amin şulay bulsun. Hatip abi. Amin şulay bulsun. Әлеге тілекleriniz kabul bulsun. Şınlap da kileşek buğunubuz unutmasın idi mine şuşu ata babalarımızdan kalgan mirasımızını, şuşu ömürler boyuna, gasırlar boyuna jıyılgan mirasımızını unutmasınlar idi. Hatip abi, күні бойы сөйлешсек, siz күні бойы da birsinden birisi kızıqırak нәрселерini сөйлей olасыз. Siz şul kadarlı tiren fikirli şahısınız. Big zor rahmet sizge bugünkü tapşırığa kelgeniz üçün. Tireni de var indi, sayı da var. Bar bulgаны şu plüsü meni söyle yarar. Rahmet şakırığızga mena şuşundan kızıklığın əlengeme mena elimin uylanıp tırdım koyur sıravlar. Eli qara min eten bular hakkında gül uylanğanı yok. Bulay da bulabit dip. Şuna göre hazır kişinin mena prosesda fikirlevi de onda vaqti bilen yalgışıp da giderge mümkün. Eğer de tügelsizrek etken fikirlerim indi başkalar var iken ansın da tabiği etip kabul etsinler tamaşaçılar. Yakınlaşıp gelişi yubileyiğiz bilen Xuday sizge sağlık, selametlik versin. Eli bir köp hizmetlerinizni yazırga nasip bulsun, gözleriniz nurlu bulsun. Hatip abay, koyga hasret görmüşe, isen sağ yürüp, isen sağ mena şuşunday matur ışıraşular olga tabada bulsun degen tilekte sağ buluşam. Amin. Rahmat. Hürmetli milletteşlerimiz, Dünya Stüdyasında konakta filologiya fenleri doktoru, profesör, gümmen bizning halkımızның bik tыйнак шул вакытта бик тә гыйлемле шәхесләрнең берсе Хатип абый Миңнегулов иде. Әңгәмәне Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз.